Bugun biz sizning e'tiborga yozuvchi Renat Muhammadining Ot shabishi degan asarini taqdim etamiz. Ana siz G'ayrat Arslan boshqaruvida eshittirsiz. Кулга башындагы әтәш мәйданны сискәндереп кычкырып җибәрде. Калкулыкның иң югары ноктасына менеп баскан малайлар фуражкаларын чиеп сикергәләргә тотынды. Атлар килә, атлар! Халык гүшләргә кереште. Ыгы-зыгы башланды. Аяк-ура басып үрелә-үрелә тугайга таба килгән юлны күзәттеләр. Яшь җилкенчәк сабырсызланып тау битенә таба йөгереште. Алдан килгән атны һәр кемнең беренче булып күрәсе килә иде. Нигә шаулашырга? Чемпионга җиткән ат тумаган бит әле, дип канагать кенә әйтеп куйды кызыл бәрхет белән түшәлгән өстәл артындагы иратларның берсе. Үз көенә тыныч кына кымыз капкалап утырган бу кеше чабышкы атлары белән дан тоткан Зандаш күрше колхоз рәисе Нургаяз Фәләхов иде. Аның белән сүз көрәштерергә теләүче табылмады. Үз атлары белән мактанып туймаган, үз атларын мактаганны сәгатьләр буена тыңлап торырга әзер булган рәискә шул җитә калды. Тагы бер мәртәбә йотып алгач, кымызлы стаканын читкәрәк куеп, бик җитди сүз әйтергә җыенганын белгерткәндәй, көрәк кадәр уч төпләрен бер-берсенә ышкып урыныннан торды. Чемпионны алып килмәгәндә дә ярар иде. Район сабан туе алдыннан бер җилләнеп кайтсын дидек инде. Әлеге сүзләрне җөпләүче булмагач, ул кулын селтәп яна урынына утырды. Атларда ни аңлыйсыз соң сез? Атны сайлый һәм карый белергә кирәк шуланы. Яратырга кирәк, дип өстәде ат җыны кагылган Фәләхов. Менә бераздан соры тузан өйрмәсе туздырып, коштай өчеп килгән ике ат шәйләнде. Мәйданда яна җандан үкшәйде. Син кем, Нургаяз энем, ашыкма әле, дип бер-бер артлы урыннарыннан күтәрелделәр. Моңарчы янәшәдә ипле генә тамак кырып утырган Нурлалан аксакаллары Фәләховның сүзләре белән килешеп бетмичә. Фәләховның исә үз-үзенә ышанычы бик зур иде. Ул хәтта урыныннан да кузгалмады. Өстәл читенә ике кулын җәеп куйган көйгә киерелә төшеп, шаркылдап көлеп җибәрде. Кеше көлдермәгез сана, диде ул. Урындыкка ябышмагансыңдыр ич, Фәләхов энем. Син аны үзең турып кара. Турып карыйсыңмы, ятып карыйсыңмы? Сезнең 40-мышларга гына уздырмыйбыз инде ансы, дип сөйләнә булса да, аяк-ура турып басмый чарасы калмаган иде аның. 40-мыш дисең инде алайса. Күләгәсе ич, чемпионның күләгәсе, дип кычкырып җибәрде Фәләхов. Үзе җитәкләгән колхоз чабышкыларына ышанычы чиксез чамасыз иде шул. Ләкин шул чак тынычсызлана төшеп, кабалана кесәсеннән күзлеген эзләде. Мәйданга таба чынлап та ике ат якынлашып килә иде. Берсе күрше колхоз чабышкысы чемпион. Аның белән янәшәдә үк мәртәбәле исеме булган чабышкыга аның күләгәсе сыман ияреп, җинак кына гәүдәле икенче бер ат элдерә. Җайдаклары күренми дә диярлек. Төшеп калганнармыни, атларының сыртына ук сеңгәннәр. Чемпион! Чемпион! Дип кычкырып җибәрде Фәләхов үз-үзен белешмәстән. Чабышкы башын суза төшеп алга аргылды.
Аның узын сыйраклары бер атлаганда киң дигәндә тәртә буе җир уза. Кайыш белән кысып буылган сыман ялтырап торган тыгыз билләре, канат сыман җилдә җилфердәгән яллары, сыртының дәвамы сыман дугайланып үрә баскан койрыгы, барсы да чемпионның исеме генә түгел, килеш килбәте һәм һәр хәрәкәтенә кадәр мәхәббәт көязлектән гыйбарәт иде. Чабышкысының бераз алгарак чыгуы булды, Фәләховның шундук авызлары җырылып китте, күзләре ялтырады. Шатлыгыннан учып китәрдәй булды. Хәленнән килсә, ат урынына үзе чыгып шабар иде. Әнә инде инешне генә аркылы чыгасы да, аннары күз ачып йомасы гына кала. Мәйдан уртасында булачак аның мәртәбәле айгыры. Ләкин шунда гел көтелмәгәнчә килеп чыкты. Моңарчы чемпионның күләгәсе сыман аның койрыгына тагылып килгән җинак кына гәүдәле ат канат үсеп чыккандай бер ыргылуда чабышкы белән тигезләшеп талды һәм ул гына да түгел, чемпионны узып, ярты гәүдә чамасы алга да чыкты. Нәзек кенә аяклары тигән җиргә тия, тимәгән җирдә юк, мәйданга таба куш аяклап ыргылуын белә. Чемпион, чемпион дип аваз салды тагы Фәләхов. Бу юлы инде аның тавышы суда бата башлаган кешенең ярдәмгә чакыруын хәтерләтте. Ара аның сайын ерагая. Җинак гәүдәле ат күрше колхоз чабышкысын ким дигәндә дилбегә буе ара калдырган иде инде. Атлар инеш читендәге юлдан мәйдан урнашкан тугайлыкка чабып кергәндә, соңгы көчләрен җыеп тагын алга томырылдылар. Чемпион бер ара якынлаша да төшкән сыман булды. Чабышкының шушы соңгы ыргымына булса да өметләнә иде әле Фәләхов. Ләкин шунда моңарчы бәйгеләрдә беренчелекне бирмәгән атның аяклары алга омтылган гәүдә артыннан өлгерә алмый чалышып куйдылар. Тизлеген кимитә алмады, гөрсөлдәп яшел ширәм өстенә ауды чемпион. Өстендәге малай аның башаша алга очты. Мәйдан ухылдап бер мизгелгә тынып калды. Фәләхов сыгылып төште. Әмма җайдак йылгыр малай булып чыкты. Очып төшкән җиреннән бөтерчек кебек ике мәртәбә мәтәлчек атып алды да, аякларына басарга запланган чабышкының йөгәненнән барып тотты. Малайның башка һичкемдә уе юк иде. Сыдырылган иңбашлары, йыртылган чалбары хакында искә дә алмый. Күлмәк җиңе белән чемпионның бурын һәм авыз читләрендәге ак күбекне сөртеп маташа. Алдан килгән атның муенына зур сөлге урадылар. Ул әле һаман чабыш дәртеннән чыга алмый ярсуын басып, мәйдан тирәли юртып йөрүен белә. Иллә дә йылгырсың теге кола бия. Чемпионның үзен узды ул, кем аты икән? Исеме ни атлы икән ул йылгыр биянең? Җайдагы кем малае, авылныкымы? Дип бер-берен бүлдереп сорашты, белеште мәйданда утыручылар. Әмма йылгыр биянең дә, җайдакның да исемен белүче юк иде бугай. Бераздан гына кемдер ат урман каравылчысыныкы җайдагы өстерлек Рәхимша малае булган икән дигән хәбәр таратты. Ә күрше колхоз рәисе Нургаяз Фәләхов исә күзгә чалынып йөрмәгән, чабышкысының оттыруын җайдак малайдан күреп, аны суганлап борычлап орышкан да, чемпионга атланып авылларына элдергән дип сөйләделәр. Инешнең аргы ягындагы ак Волгасы мәйданнан кеше таралып беткәнче аны көтеп торган. Нәк бер атнадан Сабан туй район үзәгенә килде. Мондагы ат чабышлары турында сөйләсәң, таның кысылыр. Тирә-як авылларда бәйге тоткан чабышкылар җыела монда. Ниндиләре генә юк атларның, шомырт сыман кара турылары да.
күзне камаштырырлыклары, сырт һәм билләренә чиләк-чиләк алма кунган алмачуарлары да, әледән-әле башны күккә чөеп, кешнәп җибәргән йолдыз кашкалары да. Бүген исә чемпион бу чабышкы гадәттәгедән дә гайрәтле һәм матуррак күренә. Бер урында гына да басып тора алмый, тыпыр-тыпыр бии, пошкырына. Күзләреннән генә түгел, тояк асларыннан да бер үзлексез очкын чәчелеп тора сыман. Гәүдәсе дә һәммә атлардан ким дигәндә бер карышка югарырак тагы үзе. Чемпион әледән-әле бер читтә баганага бәйләнгән көе басып торган кара яллы һәм кара койрыклы аксыл җирән атка карый да кешнәп җибәрә. Моның нәрсә аңлатканын, чабышкының нигә шулай ярсуын күпләр аңламады әлбәттә. Ләкин атның һәр хәрәкәте генә түгел, һәр аваз бирүенә тикле бер мәгънәгә ия булуын яхшы белгән Фәләхов шундук төшенде һәм танып алды. Бу әлеге дә баягы теге Нурлалан сабан туенда аның бурнына чирткән кола бия иде. Менә нигә ярсый, менә ни дип бер урында басып тора алмый, җирне тырный икән аның танылган чабышкысы. Теге юлы елгыр биядән калышуы, аңа уздыруы белән килешә алмый газаплана икән ич бичара. Тизрәк бәйге тутасы, елгыр бия белән узышуда үзенең иң көчле чабышкы икәнлеген яна исбат итәсе килеп ашкына икән ич ул. Малкай, җаныкай дип Фәләхов атының яңакларыннан сөеп куйды. Шул вакытта сөекле чабышкысы тагын да якынрак булып тоелды аңарга. Үзе белән аты арасында күпме уртаклык, тәңгәллек бар кебек. Һәр җирдә һәм һәр вакыт башкалардан үстен булу, беренче булу, җиңүгә омтылыш яшәтә ич Фәләховны да. Эшендә булсын, көндәлек тормышында булсын, ул кемнән дә булса калышуны өнәми. Беренче булырга тамам күнеккән инде ул. Беренче. Нинди генә юллар белән булса да, бары тик беренче. Малкаем, җаныкаем дип кабатлады Фәләхов тагы бер кабат, һәм күзләренә килеп тыгылган яшьләрне кешегә күрсәтүдән кыенсынып, йөзен атның ял арасына яшерде. Түзмәде. Бераз тынычлана төшкәч, җәт-җәт кенә елгыр бия янына килде Фәләхов. Як-ягында кеше кара күренми сыман. Ул кинәт кенә бер кулы белән атның йөгәненнән эләктереп алды. Хайван сискәнеп башын югары чөйде. Ләкин кая китсен, бәйләп куелган йөгән ышанычлы кулда иде. Уңга сулга тагы бер мәртәбә караңгылап алгач, икенче кулын йодруклап, кола биянең сулыш алган саен җилфердәп торган юка нәфис борынын төяргә кереште. Тагы ниндидер карарга килеп, ул кесәсенә тыгылды һәм аннан нәни генә пәке чыгарды. Башта ул авызлык турыннан ике яклап та йөгән кайышын кисте. Аннан ияр булмаганлыктан ат сыртына малай үзе ясап куйган киез бауына җитеште. Ат збруеның җаен ул яхшы белә, шуңа күрә кайышларны ул бөтенләй кисеп чыгармады. Алар иң кирәкле вакытта ат кузгалып киткәндә генә үзелеп чыгарга тиешләр. Һәм ниһаять Фәләхов иркен сулыш алып, елгыр бияне тагын бер ялгызы калдырып китеп барды. Атның үз хуҗасы, урман караулчысы малайы, бу вакытта ике кулына ике мороженое тотып чираттан чыгып килә иде. Район сабан туеның ямлилегеннән, гармун һәм җыр авазларыннан, чабышка әзерләнгән атларының матурлыгыннан башы әйләнгән чагы иде шәһәргә беренче тапкыр килеп чыккан малайның. Ат чабышында катнашучылар майдан белән янәшәдә генә старт сызыгында тезелделәр. Елгыр кола бия беренчеләрдән булып килеп басты. Аның әледән-әле пушкырынып, уңлы-суллы башын чайкавын сыртына менеп атланган малай яхшыга юрады. Атналар, айлар буе яңакларыннан сыйпап, ялларын һәм койрыкларын тарап, үз кулларыннан ашатып, ишертеп тәрбияләде ишуланы. Аның бурын тишекләренә җыелган кан түйерләреннән сулышы кысыла һәм шуңарга үрсәләнә дип ничек башыңа китерәсең?
Фәләхов исә чемпионга атланып килгән җайда гына шанмады. Старт сызыгына чыккач кына малайны куып төшереп, ат сыртына үзе менеп кунаклады. Чабышкылар белән таныштырганда, узган елгы сабан туйда җиңгән чемпионда районыбызның алдынгы колхозын җитәкләүче Нургаяз Фәләхов үзе дип, бу фактка аерым игътибар юнәлттеләр. Мәйдан дәррәү кул чапты. Фәләхов атын елгыр кола бия янәшәсенә китереп бастырды. Бармакларына агып төшкән соңгы мороженыйын ялап торган малай моны искә дә алмады. Атлар гына нидер аңлашкандай, иске танышлар буларак бер-беренә караңгылап алдылар. Чемпион тик торган җирендә дә бер үзлексез тынгысызланып тоякларын биетте, ә кола бия исә сыртындагы малайга нидер әйтергә теләгәндәй, кайрылып башын булгады, авызлык тимерен чәйнәде. «Әйдәү, кузгалдык!» диде шунда башына чигүле кара түбәтәй, өстенә аклы буй-буй күлмәк кигән агай. Шуны көтеп кенә торган Фәләхов ике аягы белән бер юлы атының касыгына төртеп куйды һәм дуамалланып кинәт йөгәнен уңга елгыр кола биягә таба тартты. Ярсып алга томрылам дигән бия каршысына килеп чыккан чабышкыдан тайпылырга теләп артка аякларына үрә басты. Җайдак малай атын тыя төшергә чамалап, кинәт бүтән авырлыгын артка ташлады һәм үзен дә белешмәстән кулына урап тоткан йөгәне ние белән ат аяклар арасына шуып төште. Чабышкылар артыннан йөрмәдәй тузан гына күтәрелеп калды. Урман каравылчысы малае йыламсырап, кола бия артыннан китте. Авыртудан, сызланудан түгел, шул тикле кеше карап торганда ат өстеннән егылып төшү гарьлегеннән иде аның яшьләре. Майдан күздән югалганчы ат белән малай сүз берләшкәндәй иелгән башларын күтәрмәделәр. Бер-беренә карамый гына янәшә атладылар. Чөнки яңа гына булып узган күңелсезлекләрдә алар икесе дә кемне дә булса башка берәүне түгел, үзләрен, бары тик үзләрен генә гаепле саный иделәр. Дөньяда көнчелек, мәкр дигән төшенчәләр булу хакында һәм кайберәүләрнең бер минлекләренә хуҗа була алмый, максатына ирешү юлында теләсә нинди чарадан да чирканмый эш итәргә сәләтле икәнлеген башларына да китереп карамадылар. Җәй башының шушы матур иртәседәй чаклары иде шул алаларның. Ушмы суы буйлап салынган киң такыр юлдан түгел, коры юлга читләтеп урманга төбәп киттеләр. Чабыштан кайтучы атларга каршы очрамас өчен шулай иттеләр. Узыш дәрте белән онтылып томырылып чапкан атларны ат ялына сеңеп куштай ишеп барган җайдакларны күрмәс өчен әллә ни бирергә дә риза идалар. Бәгырьләренә утырган җәрәхәткә тагы бер кат туз салудан кемгә файда? Малай адымнарын тизләтте. Кола бия дә калышмады. Алар һаман мәйданны ничек чыгып киткән булсалар, шулай янәшә атлыйлар иде. Атка менеп юыртып китеп бару турындагы уй башына да килеп карамады малайның. Ул да түгел, ат һәм малай икесе бер юлы диярлек артка су буена таба башларын бордылар. Тупыр-тупыр килеп тояклар биешә иде анда. Юлда чабышкылар килә. Иң алда башка атларны ким дигәндә 4-5 дилбегә буе ара калдырып чемпион томырылды. Мәйданга да аның шулай беренче булып керәчәгенә һич шик юк. Әнә иш, ничек җиңел чаба, куш аяклары җәядән ычкындырылган укмыни, атлап түгел, очып бара. Түзә алмады ахры елгыр бияның тынгысыз җаны. Бөтенләй көтмәгәндә, уйламаганда, ул башын югары чиеп, кешнәп җибәрде. Аның кешнәү авазы шундый саф һәм ишкерсез иде ки, айлы кичтә
вак ташлар өстенә чылтырап аккан чишмә тавышында, буй җиткән кыз чәчләрендә чылтырашкан чулпылар авазында хәтерләтте сыман ул. Тагын кешнәде елгыр бия. Атны тынычландырырга омтылып, аның муенына сарылган малай шул чакны мәйданга илтүче туры юлда ниләр булганын күрми дә калды. Кешнәү авазын ишетүгә, иң беренче барган ат адымнарын тыя төшеп, киң такыр юлдан урманга таба борылды. Чемпион, нишләүең бу? Чемпион дип бар көче белән йөгәнне юлга кайырды җайдагы. Ат җайдакны тыңларга теләмәде, авызлыгын чәйни, күбек чәчеп, алга яклары белән һаман читкә сикерде. Ике үкчәсе белән атның кабыргаларын түйде. Урманга таба кайырылган яктан уч төбе белән хайванның күзенә китереп сукты җайдак. Ул гына да түгел, арттан куа килгән чабышкылар бер-бер артлы үзләрен узып китә башлагач, үз-үзен белешмичә, чыбыркы сабы белән уңлы-суллы тыя башлады ул атын. Айгыр барыбер үзенекен итте. Мәһабәт зур гәүдәле айгыр, чыгымчылап, әле арт аякларында гына калып үрә сикерде. Әле көтелмәгән кискен хәрәкәтләр ясап, арт санын югары чөяргә кереште. Нишләргә, тагын нәрсә кылырга белмәгән җайдак, чыбыркы сабы белән чираттагы кизәнүләренең берсендә үзе дә белешмәстән җиргә очып төште. Шуны гына көткән айгыр, ике дә уйлап тормастан, башын булгый урманга таба сузылган коры елгага таба чабып китте. Кыла бия ялларын җилгә таратып, җәт атлап, үзе дә аңар каршы килә иде.